Россияда ВИЧ-инфекция белән авыручылар саны 1 миллион кешедән артып киткән. Куркыныч диагнозны ишетүчеләр саны елдан-ел арта. Әлеге афәт белән ничек көрәшергә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда сез тимәләр күрәсез. Әгәр дә мөнәсәбәтегезне белдереп сез каршы киләсез икән, кызылга басыгыз. Яшел ул килешү билгесе һәм ак ул нейтралитет билгесе. Дөрестән дә соннар куркыныч, безнең илдә бигрәк тә әлеге соннар куркыныч. Менә ни өчен әлеге соннар һәм безнең республикада аерым алганда ситуацияны аңлатып китсәгез иде. Хәзерге көндә безнең республикада стабиль эпидемиологик ситуация. Диспансер учетта 13 меңнән артык кеше тора. Әгәр дә Россия белән чагыштырып карасак инде, Татарстан Республикасының соннары 2 тапкырга кимрәк. Ләкин бу шатлану өчен әле сәбәп түгелдер. Чөнки соннар буенча менә кызыклы гына мәгълүмат бар. Безнең ил ЮАР, Нигерия һәм Мозамбиктан кала ВИЧ инфекцияларын эләктерү буенча 4нче урында. Бу инде артта калган илләр дип әйтик. Ни өчен шулай? Ни өчен бездә хәл шундыйрак? Барыгызга да бу сорау. Ни өчен без әлегә кадәр мондый афәткә каршы алдынгы илләр буларак инде көрәшә алмыйбыз? Бу бәлки беләсезме, без бу турда сөйләшергә балалар белән куркабыздыр. Бит нигезенә карасаң, бу темага гаиләдән, балалар бакчасыннан, бу нәрсәдән башлана? Ул инде туры мәгънәдә түгел, ләкин җинси тәрбия, чисталык, пакылык, менә бу гигиена таләпләрен үтәү, кыз белән малай арасындагы мөнәсәбәтләр. Инде мәктәпкә килгәч, әлбәттә, бу никахсыз мөнәсәбәтләрнең никадәр аянычлы булуы һәм менә шушы авырулар турында сөйләү, әлбәттә, бу мәктәп программасында бар. Ул айрым тема, айрым дәрес итеп керә ул. Мәсәлән, шул биология дәресендә, тормыш иминлеге нигезләре дәресләрендә, тәрбияви, әхлак дәресләре, класс сәгатьләрендә бу турыда сөйләшү бара. Ләкин тагын менә шуны әйтәсем килә, укытучы өчен бу бик деликат тема. Һәм инде менә бу очракларда без әлбәттә белгечләрне чакырабыз. Шәфкать туташларын, табиблар, психологлар. Һәм менә монда бу сөйләшүләр кызганычка каршы азрак алар ел дәвамында, ләкин менә минемчә аны чынлап та инде дөрес итеп һәм ачык итеп балаларга аңлатырга кирәк. Әлбәттә, үз укытучысына бала сорау бирергә ялыр. Шуңа күрә менә чит кешегә белгечләрне без чакырырга тырышабыз һәм бала инде иркен үзен кызыксындырган сорауларны бирә һәм ул сорауларга җавап табарга тиеш. Профилактик чараларга без әле җентекләп тукталырбыз мәктәпләрдә һәм башка югары уку йортларында. Роза ханым, соннарга килсәк, менә куркыныч соннар дип әйттек, ничек сакланырга була һәм аңлатып китик әле безнең тамашачыларга ничек эләгә ул, нинди чаралар аркасында мондый куркыныч хәлләргә очрарга мөмкин? Ну, ВИЧ вирус иммунодефицита дип әйтәбез инде. Ул кешегә 3 юл белән эләгергә мөмкин. Беренче юл ул кан аша. Наркотикларны кулланганда, татуировкалар ясаганда, башка кешеләрнең гигиена приборлары, кырыну станогын куллансаң, шулай бу вирусны эләктерергә була. Икенче юл ул хатын кыз белән ир җинси мөнәсәбәтләргә кергәндә, саклаусыз, презервативсыз булганда, шулай ук бик зур мөмкинлек очраклы чакта шундый контактлар булганда ВИЧ-инфекция юктырырга. Өченче юл ул инфекциялы анадан баласына авырлы булганда да, тудырганда да, ләкин үзенең сөтен имезгәндә дә бу вирус күчәлә балага. Менә шушы 3 юл бар. Медицина приборлары аша дидегез, әле ул эләгергә мөмкин шулай ук. Һәм урамда, мәсәлән, балалар йөри икән, берәр төрле шприц ятса, эләгергә мөмкинме аларга әлеге ВИЧ-инфекция? Бу да ситуация бик кызганыч, бик куркыныч. Шунда бер термин бар бездә, русча аварийный ситуация дип атала. И шул чакта без ярдәм итәбез бу вирусны, котычкыч вирусны йоктырмаска. Анары интернетта имеш-мимешләр йөри. Мәсәлән, шул черкиләрдән эләгергә мөмкин дип. Алай булырга мөмкинме? Әллә инде бу бары тик сүздә генә? Юк, бу сүз генә. Мин әйткән юллар белән генә вирус кеше организмына керәлә. Башкалары бөтенесе миф.
Раил әфәнде, ничегрәк шул ук балаларны сакларга, ничегрәк гаиләдә аңлатырга, ниндирәк эшләр алып барырга кирәк? Беренчедән инде менә әйтеп китәсем килә, монда мәктәп дип әйттеләр. Бу бит инде мәктәп проблемасы гына түгел, бу хәтта безнең Татарстаныбызның, безнең илебезнең дә проблемасы түгел. Бу гомумән бөтен дөнья проблемасы. Шуңа күрә монда инде менә комплексный дәүләт тарафыннан да төрле теге юнәлештәге эшләр кирәк. Монда әлбәттә инде иң беренче урында әлбәттә моның шушы авыруның бик куркыныч икәнлеген күрсәтү, профилактик яктан дәүләт күләмендә эшләнергә тиеш. Әлбәттә бу нинди система аша үткәрелә, бу профилактика. Менә без әйтеп киттек мәктәпләр аша. Ләкин мин менә һәр вакытта да шушындый сораулар биргәндә гел әйтәм. Менә шушы өч почмаклы система эшләгән вакытта гына без нинди нәтиҗәгә килә алабыз. Өч почмакның бер башында менә бу очракта ул әтиәниләр, икенче башында ул мәктәп системасы, без аны инде укытучылар дип әйтәбез. Өченче башында инде ул өч почмакның ул безнең укучыларыбыз, безнең балаларыбыз, студентлар. Менә алар бер-берсенә хәбәр биреп, бер-берсе белән аралашып, бер-берсенә киңәш биргән вакытта гына без любой вопросны шиша алабыз. Менә монда да колледжда шәхсән нәрсәләр колледж, әгәр колледж мәсьәләсенә килгәндә, мәктәп мәсьәләләре килгәндә, мәсәлән, безнең класс сәгатьләре бар. Безнең хәзер мәсәлән 2 атна, 3 атна шушындый айлык программалар бар, спидка кагылышлы, наркоманиягә кагылышлы. Без менә шушы класс сәгатьләрендә үзебезнең балаларыбыз белән, студентларыбыз белән шушы юнәлештә сөйләшү алып барабыз. Әлбәттә инде аларны борчыган, иң беренче чиратта менә мин үзем класс сәгатен уздырганда, аларны борчыган сорау турында аларга җавап бирергә тырышам. Без үзебез генә сөйләп түгел, менә спид ул бар или шулай дип. Алар нәрсә кызыксындыра? Алар моның турында нәрсә белә, нәрсә уйлый? Менә шулар сөйләшкәннән соң, аннар сорарга кирәк. Өйдә, гаиләдә менә бу сорау турында ничек Дөрестән дә, монда мәктәп кенә түгел, гаиләдә дә булырга тиеш. Әлбәттә. Шул ук статистика күрсәткәнчә 20% халык бөтенләй ВИЧ-инфекция һәм әтиәниләр куркалар, сөйләшергә. Алсу ханым, сез ике бала анасы буларак балаларга аңлатасыз моны, сөйлисезме? Һәм сезнең гаиләдә моңа каршы менә ниндирәк чаралар кулланыла? Әлбәттә, минем өчен бу бик куркыныч тема, чөнки дөрестән дә ике малай үстерәм, һәм беренче малай минем 14 яшь, ул инде переходный возраст дип әйтик. Төрле әйберләр белән алар кызыксына башлый, һәм инде мин әни буларак бик уялсам да сөйләшәм ул темага. Дусларча, менә шулай просто сөйләшкәндә генә ниндидер куркыныч әйберләр сөйләп куям, статистика китерәм, һәм инде үземнең фикерләремне әйтеп куям, улым менә шулай дип, һәм инде әлбәттә безнең әтиебезгә дә мин әйтеп торам, әйтәм сөйләш, алар малайлар, алар сине хөрмәт итеп, ир кеше буларак сине аларга аңлатырга тиеш дип, ул да инде үзенең ниндидер киңәшләрен бирә, һәм шуңа карамастан балалар алар бит әле ничек әйтергә, несознательный да түгел, аларда курка торган нәрсә юк әле пока, алар курыкмыйлар. Алар өчен ул информация гына. Кабул итәләрме әлеге мәгълүматны? Кабул итәләр, ләкин ничектер тирән кирмичә генә һәм куркмыйча. Без бит инде уже куркып сөйләшәбез ул темага, әйме? Алар өчен просто нидер кызыклы информация ул, ниндидер дополнительная информация, һәм аларны ничектер кирәк дөрестән дә күбрәк статистиканы кертергәдер. Бәлки статистика да түгел, үрнәкләр, мисаллар җитми. Үрнәкләр, мисаллар җитми. Һәм менә теге без журналистлардан да күп нәрсә тора бит инде, шулай бит алмас. Һәм бүгенге көндә менә без хәтта менә бу сәламәтлеккә багышланган махсус тапшырулар эшләгән вакытта, шушы ВИЧ-инфекция турында сөйләгән вакытта, ВИЧ-инфекциялы кешеләр белән мин үзем шәхсән даими рәвештә очрашып, алар белән интервью эшләргә тырышам, һәм кеше бит менә бер карашка, менә табиблар инде, эпидемиологлар бу очракта миңа каршы да әйтергә мөмкиннәр, яки киңәшергә мөмкиннәр. Беренче карашка ВИЧ авырулы һәм гадәти сәламәт кеше арасында бернинди аерма юк. Ул, мәсәлән, мин сөйләшәм икән, ул ВИЧ йогышлы авыруларга булырга мөмкин, шулай бит. Ләкин менә Алсу дөрес әйтте, аңлатырга кирәк. Ләкин аңлату ул статистика түгел. Статистика ул бер шәйдә кызык түгел. Журналистларга һәм теге дәүләт эшлекләренә бәлки статистик мәгълүматлары кызык булырга мөмкин. Һәм ВИЧ-инфекциялы кешегә шулай кызык түгел ул. Чөнки мин әгәр менә сөйләшкән вакытта нәрсә кызыклы? Ничек син әлеге авыруны кабул иттең? Кемдер анда сикергә маташкан түбәдәнме? Шулай бит, кемдер трамвай астына ятырга теләгән. Ләкин психологлар бу очракта ярдәмгә килә. Һәм нәрсә кызыксындыра ВИЧ-инфекциялы кешене? Менә без
бу хакта да унутырга тиеш түгел без. Кирәкме ВИЧ-инфекцияле кешеләр белән, мәсәлән, шул ук балалар белән аралашырга? Әлбәттә. Беләсезме, бүген мәктәптә ниндирәк эш башкарыла бу мәсьәләдә? Беләсезме, ул менә әйтеп үттеләр инде, Раилда әйтте, әлбәттә, ул аерым план буенча эшләнә торган, анасы декадалар була, СПИДка каршы. Мен ул чаралар каралган. Менә тагы бер кан әйтәм, укытучы өчен бу деликат тема. Менә монда инде волонтерлар бар. Ни өчен сез волонтерлар белән эшләмисез? Димәк, әтия ни өчен деликат тема? Укытучылар өчен деликат. Кем аңлатырга тиеш? Шуңа күрә алар инде балалар. Монда белгечләр без чакырып кына түгел, гомумән ул белгечләрнең аерым планы булып, алар инде көтеп тормыйча, балалар белән турыдан-туры аралашуга ешрак чыксалар, менә бу бик яхшы булыр иде дип саныйм мин. Хотя бы ярты елга бер тапкыр. Һәм нинди аралыкта чыгасыз? Елына берме, аена берме, күпме кирәк бу гомумән балаларга? Ничек уйлыйсыз? Или сез чакырганны гына көтеп торасыз. Менә без чакырабыз, ләкин инде безнең үзебезнең планыбыз бар. Менә сезнең үзегезнең яктан ниндидер план бармы? Менә мәктәпләргә чыгу, шулай ук менә техникум, училищеларга чыгу, көллиятләргә чыгу. Безне күп очракта үзләре чакыралар, бик күп чакыралар. Без лекциялар белән чыгабыз, тестирование белән чыгабыз. Күбесе литература бездән сорый, потому что балалар кызыксыналар, үзләре күп укыйлар. Интернетта бик күп укыйлар, сайтлар бар бит хәзер. Безнең официаль сайтка да бик күп кеше керә һәм сораулар безгә сораулар бирәләр, без аларга җавап бирәбез. Гомумән кеше бик кызыксына, план дигәннән планыбыз да бар. Әгәр дә телисез икән безнең лекциялар күбрәк булсын өчен чакырыгыз, без әлбәттә киләбез. Менә нинди эшлек белән йөрисез? Аена берме соннар кирәк иде. Айга бер, 2 айга бер дә була. Киләләр димәк, шул аралыкта инде. Уку җиренә генә түгел бит әле, без әле трудовой коллективларга да йөрибез. Урамда да акциялар оештырабыз. Менә күптән түгел генә Бауман урамында да оештырдык. Кешеләр кызыксына. Никадәр дәрәҗәдә кызыксына, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы һәм без дәвам иттерәбез. Рекламага киткәнче без сөйләшә башлаган идек, ВИЧ-инфекция турында сөйлиләрме, профилактика җитәме дип. Менә ниндирәк сораулар бирәләр, нәрсәләр кызыксындыра. Әле безнең тамашачылар гадәттә әлеге теманы күтәргәндә, хәтта кайберләре ВИЧ белән СПИДның аермасын да белмиләр. Менә шулар турында да аңлатып әйтсәгез иде. ВИЧ-инфекция ул кешенең иммунодефицит вирусы. Ул 1983 елда ачыкланган. Ул СПИДка китерергә мөмкин. СПИД ул ВИЧ-инфекциялы кешенең, авырган кешенең соңгы терминаль стадия дип әйтәбез. Шуңа күрә без эшлибез ВИЧ-инфекциялы кешеләр белән и аларның авыруларын СПИДка китермәскә дигән мөнәсәбәт белән без тырышабыз. СПИД үлемгә китерә. ВИЧ белән кешеләр яши һәм Айдар әфәнде ничек аңлатырга кирәк моны? Әйе, алмаз. Менә безнең тамашачыларга кот-кот без әйтеп киләбез. Шулай бит һәм менә бу тапшыруда алар төп мәсьәләне аңларга тиеш. ВИЧтан кеше үлми. ВИЧ-инфекциyaдан кеше үлми. ВИЧ-инфекция белән рәхәтләнеп, матур итеп яшәргә, гаилә корырга, бала табарга мөмкин. Без ни өчен? Чөнки курку булмасын дип әйтәм мин. Менә әгәр дә без куркытабыз икән кешене, ул никадәр информация алса да, мәгълүмат алса да, ул бары тик барьер рәвешендә менә шулай тыңларга мөмкин, алсуның балалары да шулай тыңларга мөмкин, һәм башка балалар да тыңларга мөмкин. Һәм шуның белән шул. Әйтелде, булды, табиблар моңа игътибар итә, ләкин аларның да вакыты җитми, шуңа күрә мин әйтәм. Махсус группалар бар сездә бит инде шулай бит спеццентрда. Мин әлеге махсус группаларга хәтта интервью өчен барганым да бар. Анда әлбәттә кешеләр кемдер битле киеп утыра, кемдер борылып утыра, әлбәттә камера белән керергә ярамый анда, диктофон, телефонсыз керәсең. Һәм бары тик алар белән мин сөйләшер өчен киләм. Ни өчен? Чөнки ул дәрәҗәдәге кешенең, әлеге шәхеснең нинди психологик стадияда белер өчен, ни дәрәҗәдә әлеге кеше яшәвен дәвам итә. Кайберәүләр иртәгә үк тәмамларга әзер. Мәсәлән, шул терапия кабул итүне. Шулай бит. Чөнки менә мин таифларның сөйләшкән вакытта алар шунсын аңла диләр. Бар, мәсәлән, эндокринология авырулары, диабет,
һәм бар, мисал өчен ВИЧ-инфекция. Һәм тагын бер мөһим мәсьәлә ул әле ачыклау авыруны. Монда бит Ачыклау, кешеләр әлбәттә. төрле тестлар бирергә дә әле кайберләр куркып Куркалар. Ләкин һәм бармыйлар. Беренче дәрәҗәдә белсәң, шулай бит. Менә әйтергә мөмкиннәр безнең табиблар да моңа каршы яки килешергә мөмкиннәр. Әгәр дә беренче дәрәҗәдә стадиядә ВИЧ-инфекция авыруы ачыклана икән, аны шунда ук дәвалый башлыйлар икән, һәм кеше рәхәтләнеп яши, һәм сау сәламәт таба, бала да таба ала. Менә моны белергә Һәм кирәк. безнең махсус мәгълүмат та бар, экранга игътибар итсәгез. ВИЧ-тан кеше үлми инфекция китереп чыгарган авырлар нәтиҗәсендә генә вафат булырга мөмкин дигән. Бу инде ВИЧ-инфекция һәм СПИД турында белергә кирәкле 3 факт. Әгәр дә син ВИЧ-инфекцияны эләктергәнсең, СПИД үзәгенә барырга кирәк. Кашырга кирәк түгел табиблардан. Дәваланырга хәзер терапия бар. Аны хөкүмәт бушлай үзенең ВИЧ-инфекциялы гражданнарына бирә. Шуның өчен дәваланырга кирәк, и ул ВИЧ-инфекция СПИДка күчми. Без әйттек инде тикшерергә кирәк дип, Алсу ханым, менә сез мәсәлән балаларыгыз әйтәсезме? Бар, тест бир дип, мәгълүмат җитәрлекме? Мәсәлән, шул ук интернетта, башка җирләрдә кайда барырга була дип алар беләләрме? Һәм сез беләсезме? Әлбәттә юк, чөнки алар әле мәктәптә укыйлар һәм анда андый анализларны алып биреп торалар. Ата-аналар рөхсәте белән андый анализлар алырга мөмкин һәм ул каралган. Шуңа күрә мин үзем бар шу анализларны биреп әйтмим, әлбәттә инде үзебез ничек кирәк шулай. Мәгълүмат җитәрлекме менә? Кайда бирергә була? Безнең бит инде соңгы араларда зур чаралар вакытында да аерым, мәсәлән, шул ук аерым будкалар, аерым җирләр бар. Әлеге тестны хәтта бушка бирү мөмкинчелеге дә. Бирәләрме һәм беләме мәгълүматны? Мөмкинчелекләрне мин ишеткән юк үзем дә, ләкин бүгенге көндә бөтен җирдә биреп була ул анализны. Һәм ул куркыныч түгел. Ачык итеп яшермичә генә любой клиникада, поликлиникада биреп була һәм аны үзеңнең сәламәтлегеңне үзең сакларга тиеш һәм Алсуга шундый сорау бар, тиз генә бер сорау. Менә балалар син әйткән вакытта, аңлаткан вакытта алар нәрсә дип җавап бирә? Аларның мәгълүматлары менә кат-кат әйткән вакытта яки укыган вакытта интернеттан аларның мәгълүматлары бармы? Нинди авыру? Алар сиңа нәрсә дип җавап бирә? Менә шунысы кызык. Һәм менә мәктәпләрдә ничек балалар җавап бирә менә бу мәсьәләгә, менә бу тамашачыларга да кызык булырга мөмкин. Ну, менә минем малай, ул бәлкем үзе шулай минемчә ничектер ояла торгандыр. Шуңа күрә әйтә, әни мин беләм. Мин инде беләм дисә дә аңлатам, дәвам итәм аңлатуны, ул тыңлап утыра да, әни мин беләм дип әйтә. Демәк, монда әле тагын ата белән ана мөнәсәбәте без әйткән инде укытучылар белән балалар арасында һәм читтән килеп килгән кешеләр арасында. Балалар белән менә без профилактик чаралар үткәрелә дип әйттек. Тагын кем сөйләшергә тиеш? Монда инде әгәр дә барысы да уялган очракта, инде бала белми кала, мәсәлән, өйдә генә укып килеп кенә буламы? Әллә кемдер килеп, махсус кушымталар биреп, аерым ниндидер видео дәресләр күрсәтеп, шул ук саклану чараларын өләшеп, олорак класстагы балаларга мондай эш алып барыламы? Мондый эш алып барыла һәм ул кирәк дип саныйм. Мин гомумән ярты еллыкка бер тапкыр монда менә шушы декадалар вакытында чынлап та мин тагын бер кат әйтәм, әлбәттә белгечләр. Чөнки укытучы бу теманы белсә дә ул өстен генә белә. Әйеме, ул интернеттан шулай ук балалар кебек укып кына. Белгеч инде балага төгәл итеп, дөрес итеп аңлатып бирә һәм балалар уялмыйча бу белгечкә сорауларын да бирәләр. Әгәр дә ул укытучының сорауына белгәнен дә ул барбыр тулысынча уялыбрак ничектер җавап бирми. Әмма инде бу темаларга сөйләшкәндә әлбәттә гендерлы караш булырга, гендерлы бүленеш булырга тиеш. Малайлар белән аерым, кызлар белән аерым сөйләшү алып барылырга тиеш. Һәм инде белгеч белән чынлап та бала ачылып китү өчен дә бу бик кирәк дип саныйм мин моны. Әйе, монда әле тагын бер бүген инде соннарга күп игътибар бирәбез. Күбрәк барыбер яшьләр түгел, 30 яшьтән алып 50 яшьтәгеләр әлеге авырулар белән инде зарлана дип әйтәләр. Сез моның белән килешәсезме? Әйе, хәзер соңгы елларны без менә шундый статистиканы күзәтәбез. Олырак возраст кешеләре нишләптер йга бу шиирне күбрәк. Бу тоже шундый бер күренеш. Шуңа күрә без мәктәпләргә генә түгел, трудовой коллективларга да чыга башладык. Алар белән дә эшләргә кирәк. Родительләре белән дә аңлатырга кирәк. Аларның үзләренең җинси мәсәбәтләре бик әйбәт түгел икән. Шуны ачыкладык без. Әгәр дә алар элек аңламаганнар икән, хәзер аңлар дип уйлыйсызмы? Һәм тагын бер мәсьәлә бар әле монда. Әгәр дә кеше үзенең, мәсәлән, шул ук ВИЧ инфекцияле икәнен белә икән, аңа ниндидер хукук бозу ягыннан, мәсәлән, кем беләндер җинси мөнәсәбәткә керсә, ниндидер чаралар кулланыламы? Без медицина органнары, без милиция, полиция түгел. Уголовное дело, аны
по обращению деп әйтәбез инде шул органнар кузгаталагына. Шуңа күрә без аларга бөтенесенә аңлатабыз. ВИЧ-инфекциялы булгачтын 122 статья Уголовный кодекс Российской Федерации шундый статья бар. Ул эшкә керергә мөмкин. Әгәр дә оектырган кеше обращаться итсә шул органнарга. Без аларга ансын аңлатабыз. Монда бер яктан аңлашыла, әгәр дә кеше үзенең мәсәлән ширин белми икән әле, һәм кем беләндер мөнәсәбәткә керә. Икенче яктан, Раил әфәнде, менә сездән сорап китик әле. Әгәр дә ул белеп, махсус инде кешегә бит инде алган кешенең гомеренә ниндидер куркыныч яный дигән сүз. Бу очракта ни эшләргә була? Ну, монда иң беренчедән шуны әйтәсем килә. Монда бит дәлилләү ягы бик авыр. Менә доказать итү, то есть кем белгән, кем йоктырган беренчедән. Бәлки ул хатын-кыз да иратта булмаска мөмкин. Ул ниндидер башка канаш электрергә мөмкин бит. Шуңа күрә моның беренче яктан дәлилләү. Дәлилләү булмаса, без аны ниндидер закон нормасына кертеп, ул кешене гаепли алмыйбыз. Монда шуны аңларга кирәк. Бу инде әлбәттә һәрбер кешенең үзенең менә эшкә кишереше һәм әлбәттә нравственное состояние дип әйтәбез бит инде. Менә шушы туйгысы, менә шундый яктан камил булуы кирәк. Әгәр инде ул үзенең сәламәтлегенә, шулай ук якын тирәдәге үзенең гаиләсенең, башка кешенең сәламәтлегенә шулай карый икән, әлбәттә инде ул кеше ничектер менә Аллаһ Тәгалә ягыннан да, башка яктан да гаепле дип саныйм мин аны. Ләкин моны дәлилләүләре бик авыр. Шуңа күрә моны ниндидер бер закон кысаларына тыгып, әлбәттә авыр. Ну, монда беркемне дә, мәсәлән, без каршы килә алмыйбыз. Әгәр андый, Алла сакласын, шундый вакытлар була икән, полициягә барып, аны әйтик язып, андый менә моментлар булганы бар. Безнең хәзер технологиялар, сез... Минем бер сорауна бар. Менә мәсәлән, мине борчытырган. Бүгенге көндә бик күп салоннар бар. Шулай бит, менә мәсәлән, мин шушы чирләрдән куркып, маникюрга йөрмим, стоматологларга куркып кына йөрим. Һәм без барыбыз да беләбез, соңгы вакытта бик күп шундый салоннар ачыла, алар үзләренең сертификатларын каяндыр алалар да, элеп куялар да, һәм Санкт-Петернадзор ягыннан инде бер нинди дә шундый кырыс закон юктыр дип уйлыйм, чөнки бик күп кеше менә ача да җибәрә үзенең салонын. Ошаны тапшырасыз. Менә безнең белгечләргә сорап китәсе килә. Менә монда нәрсә эшләргә кирәк һәм мондый чаралар булырга тиешме? Кеше ни дәрәҗәдә курыкмыйча барырга тиеш ул маникюр салоннарына, башка җирләргә? Ул салоннар медицинага тоже катнашмый, алар медицина үзәкләре түгел. Салон красоты дибез бит инде. Аларга безнең Роспотребнадзор дигән контроль әллә ни юк, и безнең шундый инициативабыз бар, что аларны тоже контрольга хәзер алырга кирәк. Лицензия алганда аларга андый таләп куелмыймы? Димәк, һәр кеше куркынычны үз өстенә алырга тиешме бу очракта? Үз өстенә ала булып чыга. Хәзерге вакытта шулай пока. Ситуация шундый. Мондай авырулардан саклануда сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Ул беләсезме, дөрес түгел мәгълүмат. Мәгълүматлы булу һәм инде моны булдырмас өчен ата-аналарга игътибарлы булу, үз балаларына карата һәм күбрәк әлбәттә профилактик чаралар алып бару, балаларга дөрес аңлату бирү. Алсу ханым, сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы була? Саклануда һәм мондый хәлләргә җиткермәүдә. Менә иң беренче кеше үзенең саулыгын сакларга тиеш һәм әлбәттә, менә минем әйтүем буенча, шушы салоннарга барганда бик игътибарлы булырга, карарга, нинди обработкалар үтелә, нинди разрешениялар бармы, юкмы, үзеңне саклап кына, чөнки дөрестән дә шушы яктан бер нинди дә безнең гарантия юк бүгенге көндә. Алсу ханым, сезнең киңәшләрегез ничек сакланырга? Теләгән кеше безнең спеццентрга килеп бушлай тест бирә ала. Тест кан тикшерәбез и также төкерек аша тикшерәбез. Бу абсолютно бушка. Тикшерергә кирәк ешрак, ярты елга бер, 3 айга бер. Әлбәттә сакланырга кирәк. Үзебезнең сөйгән ярларыбызга тугрылыклы сакларга кирәк. Әгәр дә инде берәр нинди шундый случайлар була, презерватив белән әлбәттә кулланырга, потому что ВИЧ-инфекциядан профилактик чара ул әлбәттә презерватив. Һәм шулай да инде балаларга аңлатырга күбрәк, тирә-янга күбрәк аңлатырга, ВИЧ-инфекциядан курыкмаска, ВИЧ-инфекция белән авыртучы кешеләрдән бер үк йөз чигермәскә кирәк, чөнки алар шундый кешеләр, алар бездән берни белән дә аерылмый, алар шундый ук социаль яктан да шундый кешеләр, шундый ук высшее образование дип әйтик инде,
бер нәрсәдән дә ким кешеләр түгел. Шуңа күрә һәр бер кешегә ихтирам белән карасак иде. Дөрестән дә шундый теләкләр белән. Барыбыздан исән сау булып, беребезне саклыйк. Роза ханым, сезнеңчә ВИЧ-тан саклану өчен менә төп таләпләр нинди булырга тиеш? Үз сәламәтлегегезне куркынычка куйгансыз икән, 72 сәгать узганчы профилактик чаралар кылырга мөмкин. Аның өчен СПИД үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Авыруны йоктырмыйча калырга була. Рецепт буенча табиб-инфекционист яздырган дарулар 1 ай кулланырга кирәк. Шул вакытта ВИЧ кешене йоктырмый. Җәмгыятьтәге иң куркыныч афәтләрнең берсе ВИЧ-инфекцияләр һәм СПИД безне һәр кайсыбызны да шитләтеп үтсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.